Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Олгатова койбер темалар турында. Табличкалар элинде тау тирәсендәге территорияны кар белән уратып алдылар. Чалылар куркыныч җирләрдә шууларын дәвам итә. Вату төзү түгел, Сидоровка бистәсендәге яңартылган җир асты вандаллар кулыннан зыян күргән. Капиталь ремонттан соң Ярчалыда диалог психологик үзәге ачылды. Бирдә нинди үзгәрешләр булды? Табличкалар элинде тау тирәсендәге территорияны кар белән уратып алдылар, ләкин кискен хис кичерешләр тоярга яратучылар әле дә бирдә тюбингларда шуа. Сүз җиңү паркындагы тау турында бара. Узган атнада безнең телеканалда бу куркыныч тау турында сюжет чыккан иде. Анда шуганда агачларга килеп бәрелү куркынычы бар. Минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова бу урынга барып, шул вакыттан бирле нәрсә үзгәргәнен ачыклады. Менә шундый җитди кисәтү белән кызыклы табличка хәзер җиңү паркында тауда шуарга яратучыларны каршы ала. Аны узган атнада ук элгән иделәр, әмма шуарга теләүчеләр кимемәгән. Аннары парк җитәкчелеге тау тирәсендәге территорияны кар белән уратып алды, ләкин бу да булышмаган. Бу урын элеккечә балалар өчен популяр булып кала. Хәзер алар агачларга кадәр барып җитә алмый, ә кар өеменә бәреләләр. Нужно следить все-таки за детьми, взрослым, да, с какой именно стороны они, с какой части горы скатываются. Вот. Но я слышала, были здесь травмы на этой горке. В прошлой неделе тут не было вот этих ограждений, да. Если честно, было очень опасно. При мне только двое деток, которые скатывались на таких вот ватрушках, они прям стукнулись об эти вот деревья. Там плюс еще вот скамейки стоят. Было очень, на самом деле, опасно и страшно. Ну, какая раз, что в дерево, что вот в этот вот, извините, в это ограждение врежется, все равно это опасно, как же. Ата-аналарга үз балаларын күзәтергә һәм җиһазландырылган урыннарда гына шуарга кушалар. Өстәвенә тюбинг кышкы күңел ачуның куркыныч төре булып санала. Аның белән идарә итеп булмый. Ул кискен борылышлар ясарга мөмкин. Бу хакта табиблар кисәтүдән туктамый. Ватрушка белән шуганда бернинди киртәләрдә комачау итүче урыннарда булырга тиеш түгел. Обязательно ребенок должен сидеть, обязательно должен держаться. Там есть специальные поручни, за которыми надо держаться. Нельзя вдвоем кататься, это нежелательно. Это только в том случае можно вдвоем, если ребенок совсем маленький и родитель его посадил к себе спереди. Это допустимо. Но лучше, конечно, воздержаться. Быелның 1 гыйнварыннан гына да Кама балалар медицина үзәгенең травматология бүлегенә тюбингта шуганда зыян күргән 5 кеше мөрәҗәгать иткән. Бу кышкы күңел ачулар бәрелү сынауларга гына түгел, умыртка баганасының җитди җәрәхәтенә дә китерергә мөмкин, дип кисәтә табиблар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Ярчалыда чираттагы вандализм очрагы ачыкланды. Билгесез затлар Сидоровка бистәсендәге җир асты диварларын пычраткан, шәһәр милкен бузган өчен кем җаваплы? Толырак безнең материалда. Алдагы елда вандаллар кулыннан Чаллының истәлекле урыннарының күбесе зыян күрде. Мастеровые театры, Азатлык мәйданы, автобус тукталышлары. Бу юлы аларның кул астына энерготөзелеш техникумы тукталышы янындагы җир асты кичүе эләккән. Шәһәрдәшләр ачуларын яшерми. Этим занимается, конечно, это вообще полнейшее вандалы. Я считаю, что это вандалы. Хулиганье. Ничего не чтят. Это некрасиво, это идешь. Вот посмотрите, как красиво сделана наша память, когда строили КАМАЗ. И посмотрите рядом, как это некрасиво смотрится. Как с ними бороться? Ну как, их же не увидишь. Они же это, наверное, ночью делают или еще когда-то. Если только видеокамера поможет, а больше никак. Видео күзәтү камералары җир астында һәм тышкы якта инде урнаштырылган. Күпчелек йортларда шулай ук акыллы домофоннар бар. Алар ярдәмендә вандалларның шәхесләрен ачыклый алалар, ди Эчке эшләр идарәсе башлыгы. Мы не всегда привлекаем к ответственности родителей за то, что ребенок там что-то сделал. Не всегда. В большинстве своем, наверное, привлекаем, Галина, да, но знак равно убрали. Такая практика была, лет 5 назад уже этот знак равно убрали. Количество совершенных детьми не приравнивается к количеству привлеченных родителей. Ләкин бу кеше яшьтәге вандаларның ата-аналары җаваплы булуын гамәлдән чыгармый. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Чаллыда капиталь ремонттан соң диалог психологик педагогик ярдәм үзәге ачылды. Чарада шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та катнашты. Үзәктә нинди үзгәрешләр булуы турында алдагы минутларда сөйләрбез.
Яңартылган диалог психологик педагогик ярдәм үзәге 4103 торак йортында үз ишекләрен ачты. Ремонттан соң монда барысы да күзне сөендерә. Керү төркеме үзгәртелгән, биздәүшләре башкарылган, яңа ишекләр куелган, барлык инженер системалары алыштырылган. Шулай ук җиһазлар һәм актуаль һөнәри җиһазлар сатып алынган. Объектны реконструкцияләүгә барлыгы 9 миллион 300 мең сум акча киткән. Сегодня у нас есть возможность корректировать это состояние с помощью приобретенного оборудования, возможность посмотреть, ставится определенная задача, что если есть определенные технологии работы в сенсорной комнате, перед клиентом ставится задача, и он выполняет эти задачи. Хәзер сыйфатлы компьютер психодиагностикасы уздыру эмоциональ өлкәдә хавлык очракларында экспресс ярдәм күрсәтү чалуларга да мөмкин булачак. Һәм бу барысы да бушлай. После ремонта вот у нас появилась такая очень хорошая зона, да, для песочной терапии. То есть на песочке можно расставлять, у нас есть, мы закупили, да, организовали нам игрушки, можно расставлять фигурки, и на песке также проходит терапия. То есть можно отрабатывать обиды, отношения как с родителями, так между супругами, например, какие-то детские свои травмы. 2023 елда үзәк эшенең өстенлекле юнәлешләренең берсе яшь гаиләләргә ярдәм итү һәм психология характердагы проблемалар килеп чыкканда мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләренә һәм балаларына ярдәм күрсәтү. В хорошей школе хочется хорошо учиться, в хорошем отремонтированном детском саде хочется быть воспитанным, развиваться. Это же все. Так. В чистом городе хочется быть самому чистым душой и со всеми вытекающими последствиями. Так ведь, да? Обязательно. И вот в таком психологическом центре тоже хочется что-то менять в себе, ставить новые цели, искать возможности для их реализации. Бүгенге көндә республикада бердәм гомум Россия балалар номеры һәм яшьләр ышаныч телефоны буенча мөрәҗәгать аноним рәвештә тәүлегенә 24 сәгать дәвамында кабул ителә. Белешмәләр өчен телефон 8800 555 22 20. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Мөгҗизалар була. Шәһәрдәшебез Ваня Волковның теләге дә тормышка ашты. Ул үзенең 5нче туган көнен дельфиннар белән каршы алырга хыялланган. Теләкләр чыршысы бөтен Россия акциясе кысаларында Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова баланың хыялын тормышка ашырды. Тылырак халдагы сюжетта. Менә шулай гаилә дуслары һәм дельфиннар белән бергә Ваня Волков үзенең 5 яшьлеген каршылады. Малай мондый туган көн турында күптән хыялланган. Моның өчен хәтта Алабугадан яршылыга килгән. Когда ребенок понимает, что вот можно мечтать, это, мне кажется, его не останавливает вот уже в более осознанном возрасте. У самой такие детские эмоции тоже, вот потрогать дельфина. Очень рада за Ивана. Ваня күп балалы гаиләдә үсә. Аның сөйләмендә хилафлыклар бар. Ул һәр вакыт тернәкләндерүгә мохтаҗ. Шуңа да Иванның әти-әнисенең туган көнне дельфиннар янында үткәрүгә финанс мөмкинлекләре юк. Ваня теләкләр чыршысы бөтен Россия акциясында катнашып, үз хыялын чынга ашырды. Мы очень рады, что смогли, мы сами, наши питомцы, смогли осуществить мечту ребенка, и он провел день рождения, незабываемый день рождения именно с дельфинами. Бәйрәм ахырында балаларга дельфин формасындагы шарлар тапшырылды. Ваня бүләккә бәхет сертификаты һәм аңа Инга дельфины ясарга булышкан рәсемне алды. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.